Телдәр үстерүсе идеяларга 2 миллион ярым. Тап ошондай суммага дәгъва итә ала Башкортстан халыкларының туган телдәрен һәм республиканың дәүләт телдәрен үстерүгә юнәлтелгән идеялар. Һәммәгә эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортстан башлыгы гранттары фонды белгесе Али Абдрахманова. Һәммәгә Хәерле көн. Ләхәмкәм шулай итеп телдәрне үстерүгә арналган проектларда инде конкурсы башланды дип әйтергә мөмкин. Марттың нисәгә башланган? 4 марттан алып Башкортстан Республикаһының дәүләт һәм халык телдәрен үстерүгә һәм һаклауга юнәлтелгән конкурс башланды. Һәм ул 2 апрельгә тиклем дәвам итәчәк. Был конкурс безнең фонд ничә ел эшләй, шул тиклем алып бара. Ул безнең традицион конкурс. 6 конкурс үткәрдек. 949 гариза кабул иттек һәм шуларның 189 еңеп сыгып финанс ярдәм алды. Уның өем суммаһы 315 миллион тәшкил итә инде. Бuna хәвәле 2 апрельгә тиклем тинегез. Вакыт бар әле. Әйе, вакытлар. Гадәттәге сәбәбе шулай уйлыйлардар мөгаен. Тәүге көндәрендә мөгаен гаризалар бик күп килмәйдер, һуңгы көндәренә күптәр калдыралар, шулаймы? Әйе, нишәптер безнең һәр вакыт әйтһәк тә, менә эфирларда, безнең ВКонтакте төркемендә лә язып үтәбез, сайтта ла һуңгы көнгә калдырмаһындар, гаризаларны иртәрәк кибәрегез, дип, әмма ләкин һуңгы көнгә тиклем калдыралар. Ул нисәгә әйтергә икән, компьютер ул бит инде кеше түгел барыбер. Иногда нитәргә техник буенча ебәр алмай да калган булалар, шуның безгә асыналар. Булай я булмаһа интернет фондырылган булыр, ихтимал бу вакытта ундай да күп кенә сорақтар була. Булырга мөмкин, шуңа күрә сәгать 5-кә тиклем 2 апрель тамамлана инде. Уга тиклем ошо мартта тапшырып куйгы тиһәк тә була. Шулай бит. Нинди проекттар, нинди суммага дәгъва итә ала? Миллионнарга дәгъва итә ала? Безнең дөйем сумма бер проект иң күмендә 2 миллион ярым суммага дәгъва итә ала бит инде. Әмма ләкин ул әйтелмәй, менә 2 миллион ярым тигәс, 2 миллион ярымлык проект ядырга тигәндә аңлатмай. Проект нинди сумма бюджетка дәгъва итә, шуны ядырга кирәк инде. Менә шул нинди суммага сагылдыра менә бу проект. Әгәр дә улар күбрәк сумманы үзләренең проектларын, проект бәләгәрәк булып, суммаларын арттырһалар, безнең экспертлар баһалаган вакытта балларын кәметәләр. Уларның рейтинг була бит инде, безнең шул рейтинг кәмей улардыкы. Әгәр дә киресенчә проект масштаблы, дур булып та, уга суммаһын әйтеп куйһалар, ул вакытта ла экспертлар карап баһалайдар инде. Өйрәнәсәктәр ул проектты карайдар һәм үзләренең финанслау ягы күпме икәнен карап үзләренең критерийларын куялар инде. Әгәр бу талаптар үтәлмәһә, проект конкурстан үтмәй димәк. Проектта конкурстан үтмәй дип әйтә алмыйм, чөнки улар бит бөтен менә беренче критерий бар анда проектты баһалаганда. Шул вакытта ничә күпме балл иялар, шуңа карап рейтинг рәвештә үткәрелә. Шуңа без әйтә алмыйбыз, менә катгый рәвештә менә шунысы ошайтып эшләһәләр, үтәләр яки үтмәйдер дип инде. Һәр проект үзенчәлекле. Шулай да дөйем талаптар бар, шулай бит. Әйе. Хаталар турында ла әйтеп китәйек әле. Хаталарга килгәндә, һәр проекттың үзен әйткәндә, проект ядырга кирәк һәрбер төркем халык өчен бит инде. Шуңа күрә монда әйтеп үтәйек, хаталарды без проект буенча әйтмәйбез. Иң мөһиме, проект язганда бер төркем халык өчен, уларның кем өчен язылган проект һәм инде проблеманы хәл итәргә һәм иң мөһиме хәл иткән вакытта бу проблеманы хәл иткәндән һуң нимәгә ирешәбез, нимә килеп сыга, нинди файда була халыкка. Шуныһын ядырга анык кына әйтеп, һәм икенчесеннән инде әйтеп үткә килә моны техник хаталар турында. Заявка гариза ебәргән вакытта мисәттәрен куярга оныталар, яки үзләренең подпистарын, култамгаларын. Шулай ук һәм үзләренең гариза тутыргандан һуң онда үзгәрештәр индерәләр. Үзгәрештәр индерһәләр, безнең критерий буенча буны үткәрә алмайбыз. Шулай ук инде. Һәм тагыла уставларын беркетергә оныталар, яки ифкә уставларын беркетеп куялар. Шуңа күрә мен уйлап караһаң, бәләкәй генә хаталар, әмма ошо хаталар аркасында улар үтмәйдер конкурска инде. Димәк, килеп сыга тап ошо алакы көнгә калдыру һәм игътибарның кәмеүе ашыгы аркасында ошондай хаталарга, техник хаталарга китерүле мөмкин, димәк. Әйе. Темаларга килгәндә, аңлашыла, бу туган телдәрне һәм республиканың дәүләт телдәрен һаклау һәм үстерүгә корылган, шулай да
Нинди темалар үтемләтеп әйтәйек, чөнки менә быел Рәсәйдә халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Башкортстанда ул зур һәм тату гаилә елы дип игълан ителде. Бына ошо тематикаларга таянып язылган проектларга өстенлек бирелсәкме? Нисегрәк дөресрәк дип әйтергә тигән, бөтен проект булган проектларда тигез карайбыз. Ундай аерым шарттар юк. Гаилә елына тигән, шуга күрә әгәр дә язһалар, бигрәк тә актуаль тема, бик шат булыр идек. Ул теманы моторлап язһалар. Мин әйтеп үтүемсә, иң мөһиме улар үзләренең темаларын асыклап язып, шул проблемаларын тасвирлап хәл итһәләр, шул инде иң мөһиме. Ниндидер актуаль темага язырга дигән түгел. Безнең хәзерге көндә моны әйтеп үткәндә, моны шул хәдә әйткән йылдарга арналган битендә үдек беләгез махсус хәрби операцияга, сәламәтлек, һаулык, мәдәният, бөтен темаларда актуаль. Иң мөһиме улар телдәрдә үстерүгә һәм аклауга булган. Шулай иң мөһиме телдәрдә үстерү, һаклау. Безнең битендә башкорт теле генә түгел, безнең әгәр дә дәүләт теле башкорт теле, рус теле булһа, моны халык телләрен безнең мордва, удмурт, суаш, татар телдәре бездә шундай темаларга язган проектлар бар. Бәлки мисалга китереп китерһегез? Башкорт теленә килгәндә инде безнең акыллы колонканы алып, дип әйтәйек, һүрәтләргә тиклем безнең телдә популярлаштырган шул ук менә Әминә колонкаһы өлкәннәр дә һәм яшьләр өчен дә бик актуаль дип әйтәйек, чөнки улар колонкага аралашып, башкорт телендә төрле уеннар һәм хикәятләр тыңлай ала дип әйтәйек. Янһүрәтте карап балалар безнең янһүрәтте ярата бит инде, янһүрәтте карап үзләренең үз туган телләрен өйрәнә алалар. Һәм шулай ук менә безнең 2024 елда әлләсе менә зирәк бисәйсәй аю балмай биш бармак уеннары сыккан бит инде, өстәл уеннары, улар да бик актуаль, балалар өчен кызык. Менә үзебезнең гаиләдә уйнап, дуслар менән дә уйнап караганыбыз булды. Хәзер менә 2025 елдың проекты хәзерге көндә тормышка ашырылып килә. Зирәк әлләсе уеннары телефондан мобильный приложение булып уйнау мөмкинлеге буласак. Әгәр дә уен өстәл уены бездә булмаһа, мәсәлән, телефонда асып, скачать итеп уйнарга мөмкинлек буласак. Һәркемгә уңайлы буласак. Менә шулай ук халык телләренә килгәндә, суаш телендә проект суаш телендә һөйләшүе модалы дигән проект үтте инде. Ул проект 6 һәм 12 яшьтәге балаларга тәкъдим ителгән. Һәм бұл проектта улар үзләренең менә проектта катнашкан балалар үзләре медиа продуктларын булдырып, шуларда эшләп һәм шулай ук осталык дәресләре үткәреп, әсәрләр укып суаш телендә, ничек кенә әйтһәң дә, менә үзләренең туган телләрен өйрәнәләр инде, кызык итеп, уларга кызык ысулды тәкъдим итәләр дип әйтәйек. Һәм шулай ук Кояш кулында дигән Мари проекты, был проект онлайн үткәрелә, күп конкурслары, был проект инде 16 бала катнашты был проектта, һәм ул 17 яшьтән 18 яшькә тиклемге балалар һәм яшьләр өчен эшләнгән. Бында әйтеп үтәйек, онлайн конкурслар, бейеү конкурсы, вокал, күргәзмәләр, һүрәтләр, фотоһүрәтләр конкурслары, киң аудиторияны яулар өчен онлайн үткәргәннәр инде. Шундай конкурслар, проектлар бик күп, һәм без улар өчен бик шатбыз. Кызыклы гына проектлар ысынлап та. Бына шундай фикер туу ихтимал, әйтеүсәк, узак еллар эшләп килһәләр, бар тик Өфө өлкәһендәге коммерция кармаган оешмалар гына катнаша аламы, әллә районнардан сыккан ниндидер кызыклы проектлар да бармы? Районнардан сыккан проектларда булып тора, улар бик күп. Шулай булуга карамастан, без менә безнең иң күп катнашкан райондар дип әйтә, Гафури районы бит инде безнең менә быел гранттар буенча беренче булган. Гафури районы менә был конкурска, башка телдәр конкурсына тиклем әмгәт булды бит инде конкурсы. Онда уның йомгаклауы буенча килеп сыкты Өфө каласы иң беренче урын ала, икенче урында Гафури менән Краснокам, өченче урында Сибай бит инде. Шуңа күрә безнең төпкөл райондарлы сакара, улар да моны алыс райондар дип әйтәйек, улар да катнаша башлаганнар. Элеккегә караганда активрак, хәзер заявкалар күбәеп килә, гаризалар. Һәм был гаризалар күбрәк, булган идеялар күбрәк кагылга ятын өчен, уларга ниндидер консультациялар да кирәк бит инде, чөнки кемдер бәлки идея бардыр, ул инде кагылга күчерә торганда белмәйдер.
Әйе, беҙҙең ВКонтакте төркөмөндә фонд грантов главы Республики Башкортостан дип атала бит инде. ВКонтакте селтәрендә шул төркөмдә бөтен мәгълүмат бар инде. Ысынлап та менә хәзерге көндәрдә лә беҙҙә икенсе киләһе була менә кире бәйләнеш. Беҙҙең үтмәгән проекттар булһа, беҙҙә еңе үтмәһәләр, улар беҙгә яҙып, бәйләнешкә сығып, кире бәйләнеш була һәм беҙҙең белгестәр улар менән аралашалар, үҙҙәренең менә хәзерге көндә лә айырым конкрет ғариза буйынса консультациялар алып барыла. Ягъни үткән ел яҙғандар, әммә үтмәгән ниндидер хаталар өҫтөндә эш алып барылып, улар быйыл да шул уҡ идеяларын тәҡдим итә ала, тимәк. Әйе, үҙҙәренең шул идеяларын тәҡдим итә алалар, әммә ләкин шул камиллаштырып, уның өҫтөндә эшләп, консультациялар алып, яңынан үҙҙәренең ғаризаларын ебәрергә мөмкинселектәре бар. Шуға күрә ВКонтакте төркөмөндә мәғлүмәт шул тиклем күп, шуға яңылыҡтарҙы ҡарап барығыҙ дип әйтер инек беҙҙең грант яҙыусылар, проект яҙыусыларыбыҙға. Идеялары булған кешеләргә, тағы нинди теләктәрегеҙ булыр? Әйтеп үткә килә, беҙҙең иң мөһиме, беҙҙең грант алыр өсөн проект яҙғанда иң мөһиме беҙҙең фондта коммерцияға ҡарамаған ойошмалар ғына ҡатнаша бит инде. Нисә булырға тейеш? Кәмендә 1 йыл үтергә тейеш теркәлеүләренә. Һәм бына был ошо конкурста иң мөһиме тип әйтәйек, 1 йыл бирелә бит инде тормошҡа ашырыуға. Шуға 1 июлдән башланыр, унан алдараҡ башлана алмай 1 июлдән һәм 2027 йылдың 30 июнендә тамамланырға тейеш был конкурс инде. Һәм тағы ла был конкурстың үҙенсәлеге булып тора. Әгәр дә башҡа конкурстарҙа беҙҙең Башҡортостан Республикаһында теркәлгән булырға тейеш булһа, коммерцияға ҡарамаған ойошма һәм ошо беҙҙең территорияла ғына тормошҡа ашырылырға тейеш булһа, был конкурста инде Башҡортостанда ғына түгел, Рәсәй Федерацияһының икенсе төбәктәренән дә милләттәштәребеҙ ҡатнаша алалар, әгәр дә уларҙың проекттары башҡорт телен һаҡлауға һәм үҫтереүгә йүнәлтелгән булһа. Шулай итеп, рәхим итегеҙ. Ҡатнашығыҙ конкурста. Тағы ла бер әйтеп үткә килә, уставка әһәмиәт бирегеҙ. Был мөһим һәм мотлаҡ тип әйтәйек инде. Йүнәлеше уставта телдәрҙе һаҡлау һәм үҫтереү тигән йүнәлеш мотлаҡ рәүештә булырға тейеш. Был коммерцияға ҡарамаған ойошманың йүнәлеше шулай булырға тейеш, тимәк. Әйе, уставта булырға тейеш шуныһы. Әгәр ошо конкурс тураһында әйтәбеҙ инде. Рәхмәт кәңәштәрегеҙгә һәм әйткән был фекерҙәрегеҙгә ҡолаҡ һалыр дигән ышаныстабыҙ. Беҙҙең илһамы уянған кешеләр тип әйтәйек, шулай бит. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан Республикаһы башлығы гранттары фонды белгесе Әли Әбдрәхимовна һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.